Assalamu alaikum hürmetlilerimiz. Turmuşta her birimizin öz rolü. Nindi rolde bulaşağımız indi tuğan çok yazılıp koyula. Diler. Tik her kimnin öz divizi, öz qaraşı. Çünkü oңышқа erişip yaşau için köp күш kuvvet, tırışlık talep etile. Әлбәттә, үз юлыңны табу ул зур сынау. Тик кеше үз язмышын гына түгел, тирә-юньдәгеләрнең тормыш юлын үзгәртергә сәләтле. Чөнки кеше ул көчле зат. Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Март айының соңгы атнасына аяк бастык. Без Алмаз Гәрәев, Зөлфия Шәмсуарова һәм Манзара Тапшыруның иҗат төркеме сезне сәламләп, эшебезне башлыйбыз. Казанның 183-нче гимназиясында кышны озатып, язны каршы алдылар. Нәүрүз бәйрәменнән безнең репортаж. Мамадыш районы Түбән Яки авылында Мансур Шихапов исемендәге иҗади бәйге узды. Яшь каләмчеләрне бүләкләү бәйрәменнән Әлфия Фәйз Кабирова репортажы. Телевидение архивыннан килеп чыккан кызыклы кадрлар, фикерләр, үзекләрне барлауны дәвам итәбез. Бүгенге сәхифәдә банкрот спектакленә тукталырбыз. Бүген 27 март, изге Рамазан айының 5-нче көне. Кояш 5 тулып 29 минутта чыга, 18 тулып 11 минутта байый. Туткан уразаларыгыз кабул булсын. Кояш чыгарга 2 сәгать кала, ягъни 3 тулып 18 минутта сәхәр аша бетерелә. Көн буена ураза тотканнан соң кояш байыгач авыз ашарга тиеш булабыз. Шуннан да изге теләкләр тоткан уразалар кабул булсын. Бүген кызык дөнья, Дәрия, мәдәни ярдәмче сәхифәләре, телевидение архивыннан килеп чыккан кызыклы кадрлар, фикерләр, өзекләрдән торган яңа сәхифә, шулай ук төрле сюжетлар һәм җырлар тапшыруыбызны ямьләндерер. Борынгы заманнарда Нәүрүз 13 көн бәйрәм ителгән. Тантаналар ахырында кешеләр кырга чыгып, яңа ел каршылаганнар. Кырга чыккан һәр кемгә ел буена бәхет һәм иминлек юлдаш булыр дип өметләнгәннәр. Нәүрүз бәйрәме татар халкының тамаша кыру гадәтләрен, уен күңел ачу чараларын саклап, үстереп килүче бер йола буларак хәзердә яшәп килә. 183-нче гимназиядә дә тәрбия чараларына тугры калып, Нәүрүз бәйрәмен үткәргәннәр. Нәүрүзне һәм кунакларны биредә менә шулай каршы алалар. Җыр, бию, уен, көлке белән. 183-нче гимназия укучылары һәм укытучылары кышны озатып, язны каршы алды. Балалар бу бәйрәмнең тәртибен, йоласын кечкенәдән үк белеп, күреп, өйрәнеп үсәргә тиеш. Безнең максат шундый, ди укытучылары. Безнең гимназия без ачылганнан бері чит телләрне өйрәнүгә юнәлтелгән. Ләкин үзебезнең туган телебезгә, татар телебезгә игътибарыбыз зур. Без моны үзебезнең туган телебезне, гырыф гадәтләребезне сакларга, аларны киләсе буыннарга дәвам итәр өчен эшлибез. Һәм шушы чараларда безнең әтиәниләребез бик теләп катнаша. Элгәр заманнарда безнең бабаларыбыз менә бу яңа ел бәйрәмен 21 мартта үткәргәннәр. Аны Нәүрүз дип атаганнар. Бу көнне малайлар һәм кызлар төрле илләргә йөреп, хуҗаларга такмак-такмазалар әйткәннәр, аларны бәйрәм белән кутлаганнар. Хуҗалар инде аларга күчтән эшләп биреп җибәргәннәр. Татарлар, казахлар, азәрбайҗаннар, башкортлар, төрекләр бу гимназиядә барлыгы 7 милләт вәкиле белем ала. Бәйрәмдә һәр милләтнең гырыф-гадәтләре, аш-сулары, милли киемнәре белән танышырга мөмкин иде. Salamlar olsun bütün Türk dünyasına, bütün Müslümanlara. Biz Azərbaycan xalqını təmsil etdiyimiz üçün bütün Müslümanları bu Novruz bayramı münasibətindən təbrik edirik. Bayramınız mübarək olsun. Азәрбайҗанлылар Таллыйбовлар гаиләсе Казанда 2009 елдан бирле яши. Улларыбызның бу гимназиядә укуларына сөенәбез диләр. Бәйрәмгә Азәрбайҗан халкының милли ризыкларын пешереп килгәннәр. Самани – это проросшая пшеница, один из атрибутов праздника Новруз, который отмечается в Азербайджане 20-21 марта. Милли бизәкләрне берәүләр калфакка чигән, икенчеләре заманча техникалар кулланып тактага, кагазга төшерә. Балалар өчен төрле мастер-класслар да оештырылган.
Биредә шын бәйрәм рухы, әйтерсең иң сәләтле балалар монда җыелган. Яз килә, кояш нурларын сибә, тып-тып итеп тамчы тама, инде кар эреп бетә. Кояшлы көннәре белән ямьле яз килеп җитте. Бу көнне безгә бәйрәмгә ямьле яз бүләк итте. Нәүрүз бәйрәме котлы булсын, эше тулы нур булсын. Нәүрүз көен кем көйләсә, ул дәртле һәм бай булсын. Һәм бу мондагы укучылар өчен гадәти күренеш, чөнки аларның күп кенә дәресләре дә, тәнәфесләре дә менә шундый форматта уза. Нинди Нәүрүз бәйрәме ярышсыз булсын инде. Балалар спорт уеннарында аеруча теләп катнашты. Аркан да тартышты, төрле эстафеталарда да көч сынашты. Мин бу мәктәптә инде 4 ел укыйм һәм һәр елны без Нәүрүз бәйрәмен үткәрәбез. Мин хәтерлим бәләкәй булганда дәвәнием белән Нәүрүз бәйрәмен үткәрдек. Безнең авылда җырладылар, биеделәр. Урамда барганда су булды. Мин резиновый сапогыларда булдым. Менә шундый җылы истәлекләр. Без бүтән чараларда да актив катнашабыз. Безгә бик ошый. Алар рус һәм татар телендә дә баралар. Гимназиябызга безне милли бәйрәмнәре белән таныштырып торулар өчен бик зур рәхмәт. Нәүрүз бәйрәме сәхнәдә дәвам итте. Кайсы гына милли бәйрәмне, гореф-гадәтләрне алма, асылы шуннан гыйбарәт. Кешене кеше, улыны улы итү, ата-анага, тирә-яктагыларга хөрмәт, ярату тәрбияләү. Яз булгач аның гүзәлләре дә булырга тиештер. Бездә кунакта яз гүзәлләре, ягъни яз гүзәле 2023 бәйгесен оештыручы гына түгел, җитәкләүче кыз Гүзәл Гызетдинова һәм бәйгедә катнашучы Сөмбел Газизова. Кызлар, йолдызлар, саумысыз, хош килдегез. Исәнмесез, сәлам дибез сезне. Яз гүзәл бәйгесенең инде финалы да булыр, җиңүчене дә тиздән белербез. Шулай да сез инде бу ноктага килеп җиткәнсез икәнсез, барыгыз да җиңүчеләр. Нинди хисләр кичерәсез? Менә шул бәйге башланганнан бирле үзегездә ниндидер үзгәреш сизәсезме? Исәнмесез, Кабат. Минем исемем Сөмбел. Миңа 21 яшь. Мин Казан дәүләт медицина университетының дәвалау эше факультетында хәзерге вакытта белем аламын. Үзем Актаныш кызы. Инде бу бәйге турында мин бик күп еллар белә идем, әмма дә ләкин үземнең анкетамны быелны гына җибәрергә булдым. Соңгы сәгатьтә, соңгы көнне, һәм инде икенче көнне мине сайлап алу турына чакырдылар. Һәм сайлап алу туры көне килеп җиткәч, мин уйланып калдым. Барырга микән, бармаска микән дип. Яңадан соң тынычландым да, ярар, миңа язган булса, барсы да яхшы булыр дидем дә бардым. Аннары инде җиңүчеләр, финалист кызларның исемлеге чыкты. Анда да син бар икән. Анда да мин бар икән, мин нык сөендем, шундук әниемә шалтыратып әйттем. Әниемне дә сөендердем, ул минем иң якын кешем. Һәм инде яңадан соң безне кызлар белән Казан дәүләт энергетика университетының базасында җыйдылар һәм таныштырдылар. Шуннан соң безнең мастер-класслар башланды. Әлбәттә, үзгәрешләр инде күзгә карап сизелә. Мастер-класслар безне күп әйберләргә өйрәтәләр. Без инде күп мастер-классларда булдык, музейларда булдык. Иң истә калганы менә Татар китабы йортында булдык һәм инде экскурсиядан соң безнең каллиграфия мастер-классы булды. Мин үзем каллиграфияны да бик нык яратам, гарәп телендә яратам. Рәхмәт гимназияма шушы белемнәрне биргәннәре өчен. Яңадан соң без Габдулла Тукай музеенда булдык. Иң истә калган мастер-класс әлбәттә ул үзеңнең кулларың белән калфак ясау. Хәзер минем башымда үземнең кулларым белән ясаган калфак, Алина Марат кызы дигән оста апа безне шушы калфак ясау серләренә өйрәтте. Үзебез чиктек, үзебез тектек, үзебез җыйдык. Һәм инде үзебез хәзер рәхәтләнеп киеп йөрибез. Рәхмәт. Мондый бәйгеләр бит инде шактый. Республика күләмендә дә, регион арада, федераль дәрәҗәдә дә, ул менә татар кызымы, башка бәйгеләрем. Менә яз гүзәле нәрсәсенә аерылып тора гүзәл? Яз гүзәлен беренче чиратта ул
яз белән бәйле булып аерылып тора. Һәм инде ул тулысынча студентлар белән тормышка ашырыла. Монда оештыручылар да студентлар, катнашучылар да студентлар, тулысынча мастер-класслардан башлап финалга кадәр студентлар аны уйлап таба, тормышка ашыра һәм 2008 елда ул беренче чиратта Тулай торакта үткәрелгән булган студентлар инициативасы белән. Һәм бу ел безнең юбилейный ел, безгә 15 яшь. Сез әйтеп үтегез әле, нинди сынаулар аша үтә кызлар? Мастер-класслардан соң, культура программасынан соң интеллектуаль этап булачак, кызлар үзләренең белемнәрен сыначаклар, һәм аннан соң кулинар этап. Кулинар этапта кем яхшырак, тәмлерәк пешерә белә, шул яктан сыначаклар, һәм инде кулинар этап белән интеллектуаль этапның нәтиҗәләре финалга чыгачак, анда суммироваться ителәчәк. Балалар җыелып бара инде. Балалар җыелып бара, һәм финалда ул визитка, үзең турында сөйләү, иҗади номер һәм дефиле. Мысы инде сәхнәдә үтүче бәйгеләр, шулай бит? Нәрсә пешердең соң бит? Әле безнең кулинар этап алда. Әле үтәчәк. Шулай да син хәзер әзерләнәсеңдер инде? Әлбәттә әзерләнәм. Мин инде иң конкурс башланудан ук әбием белән һәм әнием белән гел элемтәдә. Инде яңа рецептлар. Димәк, моңынча әле пешергәнең булмаган. Юк, пешергәнем булды һәм инде алардан төрле серләрне тагында профессиональ дәрәҗәдә күрсәтергә кирәктер бит ул. Тагында күбрәк сорарга тырышамын. Менә тагын берәр нәрсә сөйләмәсең микән бекәем дип, менә һәм аларга бик нык рәхмәтлемен, алар миңа җавап бирәләр. Шулай да нәрсәләр пешергә өйрәндең соң инде ярышка әзерләнеп? Юк, мин булай да пешерә белә идем. Хәзер мин шуның берәр нинди серләрен, лайфхакларын белергә тырышам. Мәсәлән, тагында югарырак итергән. Мәсәлән, гөбәдия пешергәндә минем әнием менә иң беренче дөге берекмәсен өчен манны ярмалары менә бәләкәй итеп кенә куеп чыга. По всему периметру. Һәм шуннан соң дөге менә шушы камырга берекми. Менә әйбәт киңәш. Бәлеш салган бармы соң әле? Әйе, бар. Әнием белән әлбәттә. Бәлеш асқа каты була бит, бәлешнең төбе дип әйтергә яратабыз пешкәчәм. Уртасын тишәләрме сездә яки тишелмичә генә калам? Безнең ул тишелмичә кала, әмма дә ләкин пешеп чыккач, тишкәч, шушының бөкесен алып, анда тавык шулпасы салалар, аннарысын каплап куялар һәм әз генә көтеп торабыз тагы. Шулай да һәр елны бит Нинаның үзенең басым ясалган темасы була. Бу ел нәрсәгә басым ясыйсыз? Студентларның кызыксыну ел сайын үзгәрә бара һәм яшьләр белән бер адымда булырга кирәк. Шуңа күрә финалның бу ел тематикасы заманча булачак. Ул атла яшә, сула, ярат. Тормышка карата яратуга багышланган булачак. Ләкин без шуны аңлыйбыз, заманча теманы алсак та барыбер дә традицияләрне хөрмәт итәргә кирәк, традицияләрне белергә кирәк. Шуңа күрә безнең узды очрашу Идрисова Кадрия Рәис кызы белән без күп итеп сөйләштек, ничек традицияләрне заманча шушы шәһәр условияларында саклап калып була, ничек дөрес киенергә кирәк, ничек дөрес сөйләшергә кирәк. Шуңа күрә безнең проектта традицияләр һәм заманча шушы яңа мода, трендлар бергәләшеп матур проект. Гырыф-гадәтләрне саклый торган чаралар күп булсын, дәвамлы булсын. Сезгә уңышлар теләп. Мансур Шихапов исемендәге яшь каләмчеләр иҗади бәйгесенә йомгак ясалды. Мамадыш районы Түбән Яке авылында бүләкләү тантанасыннан мизгелләрне карап үтик. Мамадыш районы Түбән Яке авылы мәдәният йортында Мансур Шихапов исемендәге яшь каләмчеләрнең республика күләм иҗади бәйгесенең бүләкләү тантанасы узды. Әлеге бәйге быел 10-нчы мәртәбә үткәрелә. Мансур Шихапов исемендәге яшь каләмчеләр иҗади бәйгесен без 2013 елдан башлап җибәрдек. Ни өчен башладык? Менә мин КФУны бетергән, журналистика факультетын бетергән журналист буларак, шулай миңа Василий Загитович Гарифуллин гелгенә сезнең якта яшь каләмчеләрне барлаучылар юк, әллә шушы эшкә алынасыңмы дигән иде. Мин бик теләп риза булдым. Мин аны әмма менә шушының кадәр зурайып, күп озак еллар дәвам итәр дип уйламадым. Гөлгенә Шихапова әлеге бәйгегә үзенең әтисе Мансур Шихапов исемен бирә. Мансур Шихапов төрле эшкә оста шәхес, укытучы, трактор йөртүче булып эшли, җырларга да хәвәс була. Шуңа күрә әлеге бәйге беренче елны җыр бәйгесе буларак табигать кочагында үткәрелә, аннан соң традициягә әверелә. Быел исә ул ирекле иҗади бәйге. Шулай да катнашучылар арасында шигырь язучылар күбрәк.
Мен балаларның уңышларына сүйініп отырам. Шыннан да біздің мектебімізде де татар тілі оқытушылары балаларға шындай шиғырлар шығартып, шиғыр жазу өтелі әркімге де берілмеген. Мен кішкене вақытта өзім де шиғырлар жазайдым, әйтейдім. Мен шағир да түгел, ғади кіші шағир ете, тұрмыш yazмышы деп жазып кетедірейін бірінші юларына. Бүгінгісі күндегі шиғыр yazуларыма, спектакль yazуларыма бірде тоқтатмайым. Мен бүгінгі кешеге бик оңай бейе берем. Біздің өзіміздің дәгін түгеректерге келуші балаларымыз рәхәтлендіріп өзіміздің татар тілінде сөйлешелер, татар тілінде оңнашалар, бір-бірсі білен туз тату ешілер. Мен де қатнашуыма бик шатмын. Бұл енді бик дәрежелі. Бірінші орын өзінше бик рахат енді. Хикея яздым. Біздің ауылыбыз шишмәләр еріліп ертебіз енді бізден. Шишмәләрбіз бик көп, шының түрінде яздым. Бик шадым. Келесі елға да қатнашырмын. Біздің ішінде бик шатлыклы вакыйга, чөнки бу бәйге аша безгә журналистика бөлүмендә укырга бик күп яшьләр килә. Һәм инде алар арасыннан бүгенге көндә укып чыгып, зур журналистикада эшли торган, уңышлы эшли торган кешеләр дә бар. Һәм мин инде уйлыйм, менә бу бәйге дәвамлы булыр. Әле гына яше түгел, 25-50 башка юбилейларында күрергә безгә насип булыр. Аның инде үзенә күрә энтузиасты бар, оештырып йөрүчесе, Атам Татарстан газетасының танылган журналисты, һәм гомумән республикада танылган журналист ул шәфкатьлек, игелек темасына иҗат итеп, бик күп бәйгеләрдә җиңеп чыккан шушы Төбәк кызы Гөлгенә Шиһапова оештыра. Һәм инде ул шушы журналистикага дәвамчыларын әзерли дип әйтер идем мен менә шу безнең конкурс аша. Мен шушы бәйгемне мин аны кереңгә эшләп йөридер, минем хезмәттәшләрем әйтә, кара әле син инде зур бәйге үткәрәсең микән бит. Хәзерге вакытта авылны күтәреп, республика күләменә чыгарып, шушындай бәйге эшләү зур әйбер дип әйттеләр. Шуннан үзем дә теге ни эшләгәнемне дә белмичә эшләп йөргәнмен инде чын күңелдән бирелеп. Һәм шуннан соң мин мине күреп алдылар Мәдәният министрлыгында, мине күреп алдылар Мәгариф министрлыгында, һәм мин шулай министрлар белән дә элемтәгә кердем. Алар менә шушы үзләреннән рәхмәт хатларын әзерләп, һәр вакытта теләктәшлек булып, бик каты бу бәйгене күтәреп алдылар. Һәм менә шушы максат белән инде җитәкчеләр дә күргәч, бүтән кеше күргәч, үземнең коллективым, үземнең редакторым Гөлнара Ильясовна дагын бик күтәреп алды. Һәм мине шушылай нәрсә кирәк, нинди ярдәм кирәк кенә дип торды. Бүләкләү тантанасы югары дәрәҗәдә, һәр нәрсәне исәпкә алып оештырылган. Бәйгедә катнашкан бер генә укучы да буш кул белән кайтып китмәде бәйрәмнән. Укучылар да, аларны әзерләгән укытучылар да бүләкләнде. Бу катнашучыларны үсендерә, алга таба да шундый бәйгеләрдә катнашу теләге уята. Авылның бит инде һәрбер кеше саны бердән-бер. Менә бу татар теле укытучылары монда үзләренең балаларын алып килгәннәр. Менә Оларын оқытучылары шундый булганга күрә, балалар каләм тибрәткәннәр. Каләм тибрәткән кеше ул бер кайчан да югалмаячак, ул фикерен әйтергә өйрәнәчәк. Һәм менә бу инде Гөлгенә аларны менә бер мәйданга җыйган. Булар бер-берсенә менә нихәтле кешенең хезмәтен күрсәтеп, инде бергә оештырып, аның нәтиҗәсе әле бик күп еллардан соң да үзен күрсәтәчәк дип уйлыйм. Бу балалар күңеленә ниндидер бер орлык салу. Аларны сөйләргә өйрәтү, язарга өйрәтү, бу киләчәккә дә хезмәт итә торган зур эшнең башындабыз. Әлбәттә инде бүгенге менә көнгә караганда яшьләр бит инде күбрәк телефонда утыра. Бу инде яшьләр өчен бер этәргеч дип әйтергә кирәк. Минем алга таба теләгем безнең яраткан хөрмәтле укытучыбыз Мансур исемендәге әлеге конкурсның алга таба дәвам итүе һәм катнашучыларның географиясы яңадан тагы киңәюе әйтергә омтыкмын. Хәтта безнең Башкортстан Республикасында катнашучылар бар бу бәйгегә. Алга таба бәйге яшәсен, бәйге дәвам итсен һәм хөрмәтле укытучыбыз Мансур абыйны искә алып, шулай итеп матур итеп яшәргә язсын. Бүген күкрәк киереп эшли торган көн. Беләсеңме ни өчен? Чөнки бүген халыкара театр көне. Бик катлаулы заманнарда да халык театрга барырга омтылган. Чөнки театр сәнгате төрле халыклар арасында дуслыкны арттыра, берләштерә, халкыбызның рухын ныгыта, теленә, гореф-гадәтләренә мәхәббәт уята. Коллегаларыбызны, сәхнә осталарын, театрның барлык хезмәткәрләрен һөнәри бәйрәмнәре белән чын күңелдән тәбрик итәбез.
Бу күн сәхнә дөньясына гашык. Актерларның, режиссерларның авыр хезмәтен бәяләүче миллионлаган тамашачы бәйрәмендә югары сәнгатьне яратулары өчен тамашачыларга зур рәхмәт. Дөнья яңалыклары белән таныштырыр өчен сүзне хезмәттәшебез Алия Сәлимҗановага бирәбез. Әләнең бит фамилиясе генә дә ни тора? Токиода Такао тау янындагы гыйбадәтханәдә Хиватари фестивале узган. Йөзләгән буддист утлы күмер өстеннән ялган аяк үткән. Бу йола явыз рухларны куып чыгару, озын гомер һәм тынычлык теләп башкарыла. Йортны, тәнне яклау өчен дуга кылганнан соң, монахлар абага яфраклары һәм утын ярдәмендә зур учак кабызып җибәрә. Теләге булган һәркем чиратлашып кайнар күмердә яланаяк йөри ала. Вакыт-вакыт монахлар учакны су сибеп сүндерәләр һәм күмер юлына үсемлек гамбәре сибәләр. Шул рәвешле ул артык кызмый, ә кешеләр сәламәтлекләренә зыян китермичә генә кайнар юлдан уза ала. Хиватари фестивале Япониядә чистарыну йоласы булып санала. Гадәт буенча ул ел сайын мартның 2нче якшәмбесендә уза. Казакъстанның Каракүл сулагына сезонлы миграция вакытында фламинголар өйрө килеп утырган. Кышлар яз белән көз көннәрендә көньякка очканда биредә хәл алырга туктала. Беренче төркем күлгә кыен варазагында Һиндстаннан кайтканда тукталган булган. Орнитологлар күзәтүе буенча, соңгы елларда кышлар төбәктә климат үзгәрү сәбәпле өйләренә иртәрәк кайта башлаган икән. Театр кеше күңелен яктыртып, өмет чаткылары бүләк итүче сәнгать. Дөньяда иң зур театр Кытайда. Иң кечкенә театр Австриядә. Ул 8 кеше сыярлык бина. Киләсе минутларда хезмәттәшебез Миләүшә Ризванова дөньяның кызыклы якларын ачар. Миләүшә, рәхим ит. Тадам! Кызык дөнья сәхифәсе башлана, кызык дөнья сәхифәсе башлана. Игътибар, игътибар! Барлык эшләрне калдырып, телевизор экраннары янына рәхим итегез. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар? Мин Миләүшә Ризванова сезгә җир шарыбызның төрле кызыклы урыннары турында сөйләргә әзермен. Димәк, башлыйбыз. Исегездәме, без материк темасын башлап җибәргән идек. Бүген әлеге теманы дәвам итеп, дөньядагы иң зур кыйтгага тукталырбыз. Ул да булса Евразия. Билгеле, Евразия сүзе Европа һәм Азия сүзләре кушылмасыннан килеп чыккан. Чыннан да, бу материк ике континентны үз эченә алып тора. Евразия җир шарындагы иң зур материк. Аның мәйданы 54,759 миллион квадрат километр. Бу бөтен коры җирнең 36%-ын тәшкил итә. Евразияның рельефы төрле-төрле. Монда биек таулар да, киң тигезлекләр дә, түбәнлекләр дә бар. Дөньяның иң биек ноктасы булып саналган Джомолунгма, Эверест нәкъ менә Евразиядә урнашкан. Шулай ук бу материкта актив янартаулар, ягъни вулканнар да бар. Алар Исландия, Камчатка, Урта диңгез буенда урнашканнар. Евразияда төрле климат хакимлек итә. Монда салкын кырыс һава торышында, уртача климатны да дымлы диңгез һавасында эссе тропик һәм субтропик поясларында очратырга мөмкин. Евразия сулыкларга искиткеч бай булуы белән аерылып тора. Монда җир өстендәге елга, күлләр, диңгезләр дә, җир асты чыганаклары да бар. Океаннарны су белән тәэмин итүче мул сулы Янзы, Обь, Хуанхэ, Меконг, Амур елгалары шундыйлардан. Иң тирән Байкал күле нәкъ менә Евразияда урнашкан. Евразия территориясында 92 мөстәкыйль дәүләт бар. Дөньяның иң зур иле Россиядә бу материкта урнашкан. Евразия территориясында төрле телдә сөйләшүче, төрле диндәге 5 миллиардтан күбрәк кеше яши. Алар җир шарында яшәүчеләрнең 70%-ын тәшкил итә. Төрле климатик зоналарда урнашу сәбәпле Евразиядәге хайваннар һәм үсемлекләр дөньясы да искиткеч бай. Материкта төрледән-төрле кошлар да, имезүче, сөйрәлүче хайваннар да, бөҗәкләр дә яши. Иң билгелеләрдән Күрән аюны, төлке, бүре, куян, болан, бошый, тиенне әйтеп үтәргә мөмкин. Менә шундый зур кызыклы материк ул Евразия. Дөньяны яратыйк, сәяхәт итик, җир шарын өйрәнүне туктамыйк дигән теләктә мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Кунакханәгә рәхим итегез. Бездә кунакта Татар мультфильм берләшмәсенең башкарма директоры Алсу Низамиева. Алсу, сәлам, хуш килдегез. Кайнар сәламлыйбыз сезне. Хәерле көннәр, исәнмесез, рәхмәт. Әлдермештән Әлмәндәр спектакле турында сөйләшеп китсәк, сездә аның мультфильмы дөнья күрәчәк. Ул үзенең асылын саклап калачакмы? Нинди булачак ул? Балалар өчен яраклаштырылган буламы ул?
Рәхмәт сораугыз бик кызыклы сорау. Менә чыннан да Әлдермештән Әлмәндәр ул бит инде театр сәнгатенең алтын фондына кергән. Аны кайбер безнең караучылар телевизор аша караса, кайберләрен әсәрен, пьесасын укыса, кайберләре хәтта спектакльне карауга бәхеткә ирешкәннәр. Без менә дөрес сорау бирдегез, ул мультфильм спектакль кебек түгел дә. Менә ул спектакльне әйтү белән бит инде шундук мәрхүм Шәүкәт абый күз алдына килеп баса, Әлмәндәр, Әҗәл Раул Шәрәфиев күз алдына килеп баса. Мультфильмдагы шул персонажлар аларга охшаган булачакмы? Менә Алмаз дөрес сорау бирәсез сез миңа. Персонажлар нәкъ менә Шәүкәт абыйдан ясалды. Шәүкәт абый ничек бараның фотосурәтеннән. Равил абый, шәхсән Равил абыйдан, Равил абыйның үзе тавышландыра дип тә беләм. Әйе, Равил абый хәтта үзе тавышландыра да. Ул менә буыннарны тоташтырып торучы Равил абый, ул хәтта Әҗәлне безнең мультфильмда үзе тавышландыра да. Әмма менә әйтеп киттем тә спектакль кебек түгел дә дип, әмма спектакльдә булган, пьесада гомумән булган рухи кыйммәтләрне, Әлмәндәргә хас булган тормышны, яратучанлыкны, идеяны, фәлсәфи мәгънәсен безнең мультфильмда ул саклап калынды, әлбәттә. Һәм әйтергә кирәк, мультфильмда спектакльдән аермалы буларак комик ситуациялар күбрәк. Һәм театр сәнгате бит инде ул анда бертер, анда декорацияларны күп алыштырып булмый, анда күбрәк диалогларга кайтып кала. Ә безнең мультфильмда күбрәк вакыйгалар өстенлек ала. Компьютер димәк күбрәк эш итәшелә бит. Ул төрле телләргә тәрҗемә ителәчәкме? Киләчәктә әйе бар, безнең шундый планнар ала бирсә, рус теленә дә тәрҗемә итәргә планнар бар, инглиз теленә дә, һәм шул ук персонажлар тавышландырачак безнең рус телендә дә. Мәсәлән, безнең Әлмәндәрне Эмиль Талипов Әлмәндәр тавышы белән тавышландырды, Илнур Закиров күп кенә геройларны тавышландырды. Һәм шунда әйтеп китәсем килә, менә татар теленең безгә эшләргә менә шундый мөмкинлек биргәнгә безнең дәүләт җитәкчеләренә зур рәхмәтне белдерәсебез килә. Ул безнең Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Нургали улы Миннихановка, шулай ук Марат Гытов улы Ахметовка, ул җитәкләгән телләр комиссиясына, алар ярдәме белән, алар хәтта Марат Гытов улы үзе шәхсән геройларны төзәттереп, һәрбер нәрсәне карап, аның җитәкчелегендә эшләнде. Безнең үзлектә бар, әйдә үзлеккә тукталыйк, аннан соң әңгәмәне дәвам итәрбез. Яхшы. Шуннан да карау теләге уяна, өзекне күрү белән мультфильм әле тулысынча әзерме? Әйе, әзер тулы метражлы мультфильм килеп чыкты безнең бүгенге көндә 68 минут. Һәм менә Алла бирсә, безнең май айында премьера булачак. Сезне дә көтеп калабыз, килегез. Менә сез күргәнчә, менә үзегезне күрдегез, әмма музыка белән тулыландырган. Без шәхсән мультфильм өчен аерым музыкалар язып, җырлар язып, без аны хәтта мюзикл дип тә атыйбыз, шундый мультфильм мюзикл дип тә. Без үз тарафтан ихластан әйтә алабыз, безнең балаларыбыз чыннан да татар мультфильмнарын бик яратып карыйлар. Ә шулай да менә татар мультфильмының киләчәге нинди икән, менә сезнең фикерегез? Балалар карыйлармы? Әйе, карыйлар, һәм безнең беләсезме, ул бит әле балалардан гына түгел, гаиләдәге ата-анадан да тора. Менә без шәхсән күп җитәкчеле, республикадагы күп җитәкчеләр белән сөйләшәбез. Алар әйтәр, телефонны алып куябыз да һәм планшетта менә татар мультфильмына кабызабыз. Һәм алар менә шушы мөхиттә үскәнгә күрә татар мультфильмнарын карап үсәләр. Һәм безнең берләшмәнең дә концепциясе дип әйтим, девизы, без рус телендә булган әсәрләрне тәрҗемә итмибез. Без нәкъ менә татар язучылары язган әсәрләргә генә мультфильмнар төшерәбез һәм әгәр инде үзебез яңа әсәр язсак, нәкъ татар халкына хас булган гырыф-гадәтләр белән, аңа хас булган төсләр белән, менә яшел, шундый матур төсләр, музыка белән баетып, шулай эшләргә тырышабыз. Әлбәттә, үзебезнең әсәрләргә игътибар итәргә кирәк инде. Бер сүзсез, әле якын тирәдә
нинди мультфильмлар төшерелергә тора? Ансы менә сер булып калсын, якын тирәдә без тагын бер шундый зур безнең татар язучысының әсәренә әле күз салдык һәм шул әсәр өстендә эш алып барабыз. Киләчәктә Алла бирсә, сезне матур-матур әсәрләр белән, матур-матур әсәрләргә төшергән мультфильмнар белән куандырып, шатландырып, сезгә матур бүләкләр эшләрбез дип уйлыйм. Амин, нәкъ шулай була күрсен дә. Җылы сүз булып, йөрәккә май булып ятты сезнең сүзләрегез. Уңышлар сезгә. Тормыш Дәрья, без көн өтене шунда кайныйбыз. Дәрья сәхифәсен карарга тәкъдим итәбез. Милләттәшләребезнең тормышында булган яңалыкларны хезмәттәшебез Ләйсән Гайнуллина тарафыннан ишетерсез. Ләйсән, рәхим ит. Хәерле көн, мөхтәрәм тамашачылар, республикабызда һәм чит төбәкләрдә яшәүче милләттәшләребез. Бәхет нурлары балалар үзәге эшен 2019 елда 20 бала белән башлап җибәрсә, бүген инде үзәктә 200-гә якын кыз бала шөгыльләнә. Татар Каргалысының Нур мәдәни мәгариф комплексында кызлардан гына торган бәхет нурлары үзәгенә мәктәптән соң 7 яшьтән алып 17 яшькә кадәр булган кыз балалар йөри. Укулар берничә юнәлештә алып барыла. Татар теле, иҗат, актерлык осталыгы, инглиз теле, кулинария, гимнастика. Татар саласындагы балалар үзәге эшчәнлеге белән Оренбургтагы үз хәбәрчебез танышты. Мин татарча сөйләшәм, клубы иң яше. Эшләй башлаганна 3нче ай гына. Бәхет нурларының ирешелгән казанышларының берсе даимилек. Аны татар телен өйрәнү программасы буенча Оренбург татар драма театры артисты Ләйсән Закирова алып бара. Тизәйткечләр, шигырьләр укыйбыз, әкиятләр карыйбыз татар телендә. Менә шулай иҗади күнегүләр белән, төрле уеннар белән балаларны кызыксындырырга тырышам инде. Әдилә Кашаева түгәрәкләрнең барысына да йөри икән. Татарча кемнәр белән сөйләшәсең? Бабай белән, әби белән сөйләшәм, әни белән, әти белән сөйләшәм. Өеңдә татар телендә китаплар бармы? Бездә бар. Әкиятләр, Куян кызы, Су анасы бар. And how do you use present continuous? Look here. And ing, yes. Һәр дәрес шулай башлана. Светлана Арсланова инглиз теле укытучыларының берсе. Мөгаллимнәр барысы да югары белемле һәм төрле уку йортларында инглиз телен укыталар. Сүз инглиз телен аңлату белән бер рәттән балаларга тәрбия бирү турында да бара. Үзәкнең төп максаты балаларда инглиз телен камилләштерү. Бу юнәлештә кызларның максатлары да төрле. Мин мәктәптә инглиз өйрәнәм һәм монда. Минем сәяхәт итәсем килә, шунарга мин англича укыйм. Гөлзира Бадалова аш-су устасы. Балаларның яраткан дәресләрнең берсе. Ашарга пешерү, кулинария икән. Дәресләр барысы да 40 минут бара. Ашларыбыз тәмле булсын. Без салатлар ясыйбыз, тыкмачлар кисәбез. Үзләре миңа әйтәләр, заказывать итәләр, пицца пешерәбез, бургерлар ясыйбыз. Без аерым игътибар бирәбез балаларны социальләштерергә. Безнең бөтен дәресләребез иҗади һәм уен форматында үткәрелә. Ул дәресләрне инде оста һәм тәҗрибәле укытучылар алып бара. Төрле чаралар балаларның һәрьяклы үсеше өчен, шәхеснең ичке потенциалын ачыр өчен ниятләнгән. Петропавл шәһәрендә татар кызы 2023 төбәк-ара конкурсы җиңүчеләре билгеле булды. Бу бәйгедә Актүбә, Күкшетау һәм Петропавл шәһәрендәге 12 кечкенә кызчык катнашкан. Кызлар һәр биремгә ныклап әзерләнгән. Иҗади биремнәрен, татар халык ашларын, ризыкларын, костюмнарын күркәм итеп тәкъдим иткәннәр, әдәби әсәрләрдән чыгышлар да күрсәткәннәр. Татар кызы титулына кем лаек булган икән, Әдилә Төхбатова белеп кайтты. Быел татар кызы титулы өчен Петропавловск, Күкшетау һәм Актүбә шәһәрләреннән 12 кыз көч сынашкан бәйгедә кызларны Дөнья Казакстан өлкәсенең Дуслык татар-башкорт иҗтимагый үзәге рәисе урынбасары Мунира Куспанова җитәкчелегендә хөрмәтле жюри 4 сынау ярдәмендә бәяләде. Иң кечкенә катнашучыга 3 яшь кенә тулды. Шуңа күрә сәхнәгә беренче тапкыр әнисе белән чыкты. Сезне барыгызны үзем белән таныштырам. Сафия дип татар телен миңа куштылар. Сафия исемле кеше, ихлас күңелле була.
Бәйгенең беренче танышу өлешендә катнашчылар үзләре, сәләтләре, җиңүләре белән таныштырып киттеләр. Чыгышлар бер-берсенә охшамаган иде. Исәмсез кунаклар, дуслар, минем исемем София. Кешкенә вакытта, хәзер менә 7 яшь, мин 2нче класста укыйм. 2017 елы мин дә катнашкан булатынмын. Халыкара татар кызы бәйгесенә һәм иң җитез кыз номинациясен ияләнгән булган идем. Менә инде сеңелемне әзерләп, менә ушы Петропавловск шәһәренә килдек. Кайбер катнашчылар үзләренең чыгышларында тотарлыкны саклап калу турында сөйләделәр, икенчеләре үзләренең җыр бию осталыкларын тәкъдим иттеләр. Иҗади номерлардан тыш кызлар үз әзерләгән милли ризыклар алып килгәннәр. Ит, суган, бәрәңге, камырга курыбыз аларны. Без Көкшетау каласыннан килдек. Икенче мәртәбә бу катнашабыз конкурста. Суфиям бүген бик әйбәт җырлады да, биләде дә. Без шат килергә мондай. Күп рәхмәт барыбызга да. 4 сәгатькә якын сузылган бәйгедә Татар кызы 2023 исемен Актүбә шәһәреннән София Исмагилова яулады. Татар халкының туган телен, мәдәниятен һәм гореф-гадәтләрен үстерүгә зур өлеш кергәне өчен диплом Хакимова Азалия Илдар кызына тапшырыла. Барлык катнашчыларны чын күңелдән котлыйбыз һәм киләчәктә дә зур уңышлар телибез. Бүгінгі жеткірәсі мәгълүматлары менә шулар иде. Исән-имин булыгыз. Милли мәдәниятебез, гореф-гадәтләребез игътибарга лайык югары урын алып торалар. Сәнгать һәм мәдәниятебез алга табада уңышлы үсеп, чәчәк атуына өметләнәбез. Хезмәттәшебез Идел Кыямов зур кызыксындыру уятып, республикабызда барган чаралар белән безне даими таныштырып бара. Идел, рәхимит. Исәнмесез мәдәният сөюче дуслар, мәдәни вакыйгалар белән таныштыруыбызны дәвам иттерәбез. 28 март көнне Максим Горькийның тууына 155 ел тула. Бөек язучының юбилейын бәйрәм итүнең төп урыннарының берсе Казан. Горький һәм Шаляпин музее шулай ук Пушкин исемендәге мәдәни үзәк белән берлектә зур программа әзерләгән. Кунакларны музейда һәм Горький урамында экскурсияләр, Эдуард Хайруллинның Горький Казанда һәм Красновидовода исемле яңа документаль фильмын тәкъдирләү һәм башка бик күп чаралар көтелә. Программа уңайыннан Горький исемендәге әдәби премия лауреаты игълан ителәчәк. Бәйрәмнең иң куәтле өлеше Пушкин исемендәге мәдәни үзәктә узачак Горький һәм музыка концерты була. Татарстан сәнгать осталары башкаруында пролетар язучының яраткан композиторларының әсәрләре яңгыраячак. Барлык чараларга да керү ирекле. Пушкин исемендәге мәдәни үзәктә рус язучысы, әдәби тәнкыйтьче һәм публицист Максим Горькийның тууына 155 ел тулуга багышланган Горький фест узачак. Фестиваль Максим Горькийның иҗади мирасын һәм тормыш юлын аңлауга төрле карашларны берләштерәчәк. Филологлар, туган якны өйрәнүчеләр, актерлар, музыкантлар, фотографлар һәм рәссамнар Горький турында һәр кайсы үз ысулы белән сөйләячәк, төрле жанрларда һәм төрле телләрдә. Салих Сәйдәшев исемен йөрткән дәүләт зур концертлар залы тамашачыларны бөек татар композиторы Салих Сәйдәшев иҗатына багышланган кичәгә чакыра. Татарстан Республикасы дәүләт кыллы квартеты башкаруында Салих Сәйдәшевнең инструменталь әсәрләре яңгыраячак. Композиторның танылган җырларын һәм музыкаль спектакльләрдән арияләрне Татарстанның атказанган артистлары Илүсә Хужина белән Марсель Вәгызов, шулай ук Илгиз Мөхетдинов, Зарина Хәсәншина, Илгиз Шейхразиев һәм Алмаз Хөсәенов башкарачак. Мураками төркеме Ля Примавера Казан камера оркестры белән берлектә Габдулла Тукай исемендәге филармониядә «Больше воздуха, больше кислорода» дип аталган концерт оештыра. 2 бүлектән торган зур шоу, рок һәм классик музыка синтезы, яңа эксклюзив яңгыраштагы яраткан җырлар, шулай ук Муракаминың яңа альбомы премьералары. Чын мәгънәсендә грандиоз һәм уникаль вакыйга. Аны күрми калырга ярамый.
Профессор Юрий Карпов жетекшілігіндегі Қозан консерваториясы студентлары хорының концерті білән Казачков есіміндегі 27-ші Қозан хор ассамблеясы ашылашақ. Ел сайын әлігі проект Қозан дәулет консерваториясы тарафынан ұйыштырыла. Бұл концерт білән бір рәттен ассамблея оңайынан ұзатырған хор дирижерлары конкурсы да ішке кірішешек. Бүгін Қозанда Нуриев сезоны проектінің ябылу тантанасы болашақ. Әлігі зор вақиғаны қарамыша қалмағыз. Бүгінге міне шулар, исән-емин болыңыз. Ғалиасқар Камалының «Банкрот» пьесасы милли классик драматургияда қабатланмас әсер үрнәгі. Әлігі комедия білән танышу мәктәп бұсағасынан ұқ башлана. Ә театр тарихы ise бұл пьесаның түрлі қойылышларын хатırlый. Сөзіне хезмәттәшебез Гүлшәшәк Баһавиеваға тапшырабыз. Буламажылар килеп шығар мекен? Ойыр мекен? Allah Xudayım, Allah Xudayım. Bismillahirrahmanirrahim. Mənim. Şirəkə faydalı deyilər, mində xollanam. Subhanallah, bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Qarali minəcəm, tuğanım, Fatıma Tudıq'ını qaya oturtayım. Fatıma Tudık? Burun astından kitip durur əli, mən onu şaqırmadım. Nişləb? Telebik uzun, şunun için. Ғайбәт сатарға ярамы инде ул, әмма театрда артистларның моны шул кадәр оста уйнавынан сокланмый мөмкин түгел. Бу «Банкрот» спектакленең 2013 елдагы куелышы. Режиссеры Фарид Бикшәнтаев. Рольләрдә Ләйсән Рахимова белән Илсия Төхвәтуллина. Сәлимә үлгәч, өфө-төфеләр җиткереп, яушы җибәреп, Сиражига ялынып барды ди мине. Аллам сакласын. Ғалиасқар Камалның 1911 елда язылган бу пьесасы кат-кат куела. Телевидение фондында аның 60 еллардагы куелышның язмасы да саклана. Туғаным Фатима Тудықны қайда утарттырбыз екен әйтмәді? Фатима Тудық. Бұрын астынан кетіп тұрсын, мен аны шақырмадым. Абау жаным, туғаным, нешлеп? Телебегізін шуның үшін. Бір күнлерде Нағимастайға мені іріткенде шіріткен. Имір, Сиражеттен бигерәктерде бәхетсіз болды енді. Әгер де бәхетті кіші болса, ол ғұмырда да Гүлжихан алатырған кіші төгілей деп әйті. Танығансыздыр инде. Шул кадәр тәмен белеп уйнаучы бу артистлар Вера Минкина белән Рәшидә Җиһаншина. «Банкротны» ул чакта Хөсәен Уразиков сәхнәләштергән була. Алла бирса, мин аны бусагамнан да атлаттым, туганым атлаттым. Ул инде һаман шул туганым, кемне күрсә шуңа бәйләнә. Соң теле теше тимәгән кешесе юк, шуңа күрәк тибеп кырып беткәндә. Каралы туганым, интом белән генә торады. Estağfirullah. Anlatsın tuğanım kararla. Bastırmalar uşa başına jiyinga kilirler. Şunda canım salıp koygan jilinde bütüylegen unutup kaldırgan. Ey mesxere. Tuğanım, onu canım Sabircan abinin xotını Hadişa soy alıp oktarıp koran. Onda canım nefseyine yok. Canım tırgak şeşler deysen mi? Jılan mögüzleri deysen mi? Canım hüt dirileri deysen mi? Menen canım barısına bardı. Ничә кат уйналса да аерыла алмыйча карый торган спектакль бу «Банкрот». Бер үк рольләр, бер үк сүзләр, әмма төрле чор артистлары кабатланмый. Әдә хатыны бөтенләй ширмеш әкәйе төсле. Ey Kur'an'ı, şirmiş ekeydiğini iskəşdi bir tane. Bu ikisi Sabircan'ın xatını üzlərində тұрған Xeyriddin'e kişi xatınlıqqa baradı, mi ne? Ala iken Ә монысы инде Прозат Исәнбәт куелышындагы «Банкрот» 1979 елда сәхнәләштерелгән. Төп рольдә Равил Шәрәфиев булган бу спектакль күбегезгә таныштыр. Нәрсәндә паш-паш сөйләштеләр? Ишетмәдем. Мин кергәчтә шып туктадылар. Мин кергәчтә шулай иттеләр. Әллә нәрсә буламажый дигән сүзләрен генә ишетеп калдым. Я буламажыйлар уймагандыр әле, я җилемен салганнардыр ахирәтәйме. Буламажый дигәннән исемә төште әле. Бер көнне мин шушы әхмәтләрне ашка барган идем. Үрдәк бүккәннәр бөтенләй пешмәгән. Авызга алырлык түгел, лышкылдап тора. Ахирәт андый була ул. Әле бер көнне мин читекче таҗиларга барган идем ахирәтәйме.
Қабартылған паштетлары нәқ тақта шекілі иге қолап сындырып та болмай. Шитікші тайжы дегеннен есіме түшті әлі. Оларының бір шодыра қызлары бар еді. Оншы Шакир малайына күйеуге бергенлер еді. Ишіткенің yok mu? Әйбет тұралар ма екен? Әлі тағы ахирет. Ахирет сұрағаным болмады, шебердір ме? Қойнанасының сөзін бірде тыңламай дейлер. Қойнанасының сөзін тыңламай дегеннен есіме түшті әлі. Тігі үші Ахмедулла қатынын айырып жібергенде шу сөз дұрыс ма екен? Дұрыс ахирет. Әлі бір күндігіне юғар орамға кебетке барғанда өзін көрдім. Қолына зор кәрзен көтеріп, бәрәңгі алып ерейдірі. Бәрәңгі дегеннен есіме түшті әлі. Сіз кәбесте тұзладығыз ма? Бізді хаман ұжуыбыз жеткені yok. Сіз тұзладығыз ма? Хөрмәтле кунакларыбызны каршы алабыз. Режиссер Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Фаил Ибрахимов һәм Татарстанның атказанган артисты Рафил Сәгъдуллин. Исәнмесез? Исәнмез. Ассаламу алейкум, хуш килдегез. Иң беренче чиратта Фаил абый сездән башларбыз. Менә абага шәшәге нигә ашы була? Ник менә шушы әсәргә алынырга булдыгыз? 10-нчы елда башландымы бу премьера чыкканда яки иртәрәк булдымы аның тарихы? Bu eser bizim kolga 8. yıllarda gelip girdi. İrterek, gerçi irterek tali. Bizge biraz gına tevekkelle bırak jörge doğru geldi. Çünkü şaktı şetrikli eser kevgi oldu bit. Tamaşaşı, neyse kabul eder. Veteranlar uzun para bitinde, umurlarda uzun para. Ondan sonra indi, men özüm de veteran malaya. Babaylar karşında, etkeyler karşında men cevaplı kişi. Maral yaktığında. Onlar isen çakta, gerçeğindeler gitkenler idi. Eli isen kalgan veteranlar var idi. Onlar ölüp gitkenşi bu eserini nişikte dünyaya çıkarga gerek diyen izge maksat koyup işlendi bu iş. Hem indi menen iş yılları Allah'a şükür. 10 yılda premieri buldu dediniz. Premieri buldu. Özümüzün telekanal ekranlarında da bir iş görüyoruz. Çünkü biz eli tamaşaşı nişik gitar spektakl, biz aşıktık, anı da tıyınlığa berige, isen çakta, veteranlar isen çakta görüp kalsınlar deyip, hem rahmetsizge tıyınlığa, nişe yılında koyup barasız, yılga 3-4 tapkır kiminde koyula ol, hem şulay buluğa karamastan bizning tamaşaçılarımız teatrda haman bar tulu, zallarda oynayız. Şulayda bu spektaklның уңышы ниде икән? Тирәнрәк сөйләшик әле. Рафил абый, сез ничек уйлыйсыз? Кадәр ул бер сулышта карала һәм тамашачының йөрәгенә үтеп керә икән. Менә бу спектакльне мен 46 яшьтә уйный башлаган идем. Фаил Мирзаевич миңа 46 яшьимдә 86 яшьлек сугыш ветераны ролен бергән иде. Менә 13 ел уйныйм инде. 13 ел. Сезнең яшендә санап чыгарып була аның белән. Менә уйнаган сайын мин үземә үзем шушы сорауны бирәм. Нәрсәдә моның? Хикмәте нәрсәдә? Шундай сугыш газаплары, сатлы кешене рәнҗетүләр, нахакка рәнҗетүләр, шундай авыр совет төрмәсе, аннан немец төрмәсе, яңадан совет төрмәсе, шундай әйберләр, шундай катлаулы да кебек. Ләкин мин сорашам яшьләрдән дә, сорашам яшьләр күп йөри, театрга яшьләр күп йөри. Алар да кызыксынып карыйлар. Моның бәлки буның әсәрнең сире менә монда спектакльдә барган темалар, алар һәр кемгә каядыр бер ягы белән кагылган. Шунлык белән кем якындыр. Кемгәдер кагылган. Һәрбер безгә. Нәрсә кайсы ягы белән булса да ниндер бар аның. Спектакльне сәхнәгә чыгаруым мен иҗат итү процессы ничек булды? Бәхәсләр тудымы? Кыенлыклар аша үттегезме? Бәхәсләр аша ук булмагандар. Безгә бик башта ук ашады, әйтәм бит. Аннан соң ул дөрестлек, ачык хакыйкать. Бу бит документальный даже. Bu dürüstlükə nigizlənən Ol veteran әлі исән иде. Аның журналист Равил Сабыр izlənülər aşağı. Aşırk yazıb çıxardı başta. Onun yanına bardı.
Өзі көре алды ма әлігі жер? Көре алмады, біз ауылға барып құйырға тиіш едік, несектер келіп шықты. Көре алмады. Ауылдашылары қазірді бабайны сағыналар, шақыралар, туғанлары шақыра, не шақыра. Алла берса, енді бәлкі бұйыл барып болар. Ол Девятерна ауылы, Әгерже районы Девятерна ауылы. Русшасы Девятерна енді. Нихаят бұл спектакль Тукай премиясына тәқдим етілді. Үмітлер. Менімше үмітлер әсер шыннан да лайықлы. Ол өзінің нешік дейіп әлі шындай сәмимилігі білен, сәмимигіне түгіл, дұрыстығы, хақиқаты білен. Хәм бұл бір түн ішінде бабай шушы журналист интервью ала. Хәм бабай шешілі бір түн ішінде өзінің язмышын сөйлей. Қапатланмаз язмышын. Авторның исімі Рауил Сабыр. Бұланың бек зор іші, һәм ол түп түгел мұнда. Мұнда главный герой әлі ол өзі журналист образы бар. Неше кеттіріп, язмышлар артынан жүруші, һәм шыннан да хақиқатыны яқтыртушы, һәм ярдәм қолысызушы. Бірден бір бабай өзінің сірін шешмеше яши 87-ші. Ол тілсізді болып яши бұл үшіді. Біраз ғана сәйіррек дәгіші. Шушы журналистқа ол бір түн ішінде ашыла. Мұнда шақ қанада шыбын шыққан табышта біздің спектакльлер барғанда. Яшлар келсе де шул қатлы иқтиба білен қарайлар алар. Ол бірі Ісі күнде бір йоттым су ішкен кеп көрілі бет. Хәм әлі спектакльден сында қимылдамы тұралары бар. Міне, Рафил әфәнді, шалды ол зор шәһәр болмаса да, 13 жыл бара, демек бетіндені шалдының әр бір кішісі қарап шыққан деп ейтірге мүмкін шылай бет. Міне, қот-қот қараушылар бар ма әлгі спектакль? Бар. Қот-қот қараушылар бар. Білесің ме, мені қойсы уақытта, тағын енді, нәрсе тұрында, спектакль нәрсе тұрында деп менен сұрайлар қойсы уақытта. Нәрсе тұрында спектакль. 86 яшілік соғыш ветераның өз ғымырында бірінші тапқыр 86 яшында паспорт алып тұрында. 86 яшқа қатлы паспортсыз яшаған. Міне, бұл ұжы халықта қызық сұны. Бұларға мүмкін түгіл. Мүмкін түгіл кебек. Мінекен бұлға? Әшіні мүмкін екен. Менің герой айтайы, журналист сұрай, паспортсыз яшап. Әлі дей, оның башта қойғысы гіл болмады, соңынан гіл керайы болмады. Қазір енді бабайға нәрсеға паспорт. 86 яшты. Ғажап та, қызық та, қызғаныш та міне. Міне шындай әйбірлер міне. Шындай зор проблемалар, зор темалар көтерген спектакль болса да, ол халықны қорқытып, өйтіп ұнаған спектакль түгіл, ол жеңіл, ол бек жеңіл бар, аның юморы да бар. Рауил Сабырның аның шул қатты тілі матур. Міне шындай юморлар кіртіп шылайтып yazылған. Шындық жеңілдігі білән. Оптимистик спектакль. Халық шошы ғади солдатның, ветеранның ауыр тұрмышыны жеңуі. Ғафу италығы, 20-ші ғасыр кетірген әфәтінің үстін не болып қалуы. Ол жеңуші, ол победитель. Мәне бүгінгі күнді біз аман нейтабыз. Шул қатлы бізге жеңуіні бермеске керек. Мәне не үшін қазір бар. Біз өз ширатымыздайын мұндай әфәтлер болмасын деп тілейбіз. Сізге де ұлғышлар тілеп қалабыз. Қонаққа келген үшін рахмет. Әлі премияға да алғалы бұларға насып болсын. Үмітленеміз. Біздер енді шулай. Халықара Россия көлем, регионара, республика бәйгесі фестивальләрінде гран-при иесі, лауреат, мұңылы тауышлы, милли жанлы жыршы, өзінің әтесі Айрат әфәнді білән Сәйде Мұхамеджанова келді. Саумысыз қонақларыбыз? Сәнмісіз? Шайлы күнлер. Нишқалларыңыз? Шүкір. Яшалыға шүкір. Өткеннер соғындыра концертті турында сөйлешесіміз келе. Енді міне сіз әтилі қызлы бола тұрып, 2 буын вәкилі Сәйде, міне сенің де енді өткеннер соғындырады деп айтырлық сөздерің бар ма? Әлбәтте алар сағындыра. Шындай концерт болу әлбәтте бик шатландыра, чөнки
Менә шундый концертларда біз үзебезнең бүйек шәхесләребезне искә төшерә алабыз. Мәсәлән, мин Әлфия апа Авзалова репертуарыннан җыр башкарачакмын. Алай бер Сабаянга, әлегә белмим әйтергәме юкмы инде җыр, сер булып калсынмы инде. Әйтсәң дә зыяны юктыр инде. Син кайда идең? Менә бит. Айрат әфәнде, сезне нәрсә сагындыра үткәннәрдә? Сагындырады инде без шул Сәйдә шикелле вакытларда без совет чоры баласы буларак, әлбәттә безнең авылыбызга, Котлыбыкаш авылына киләдер. Шулай Әлфия апа, Хәмдүн апа киләдер. Илһам абыйны мин хәтерләмим. Ләкин алар менә безнең күз алдында булды һәм аларның менә бигрәк Әлфия апаның төркеме матур хатирәләр калдырды. Әлбәттә инде менә хәзер без үзебезнең балаларыбызга шушы хатирәләребезне калдырасыбыз килсә, инде шул җырлар һәм моңлар аркылы гына калдыралабыз. Әлеге концерт турында тирәнрәк сөйләшсәк, гомумән ул шундый ук театраль тамаша булачакмы? Аның асылын сөйләп китегез әле, ничегрәк, нинди форматта булачак ул? Яки әле оештыручылар сезгә ул серне ачмадымы? Оештыручылар Гадәттә ул театральләштерелгән. Ул серне әлегә ачмады. Әле репертуар турында да әле сүз булмады инде. Без күз алдында гына тотабыз менә шушы җырларны. Ягъни Әлфия апаның репертуарыннан бар, аннан соң Хәмдүн апаның репертуарыннан, Илһам апаның бар, ләкин без менә бу жол инде шул Әлфия апа һәм Хәмдүн апаны искә алып, шу җырларны башкарабыз. Рухларына дуга булып бирҗә күрсен. Айрат әфәнде, сез үзегез укытучы һөнәрен сайлагансыз. Сезгә әлеге һөнәрне сайлауда ярдәм итүчеме, тәргәш бирүчеме яки өйрәтеп торучы кемнәр иде? Тәргәш тә түгел, минем Гомер Бакый, мәрхүм әтиянием, алар икесе укытучы булган. Шулай ук Казан дәүләт университетын бетергән булганнар. Тарих факультетын һәм филология факультетын. Һәм инде менә минем бик матур гына әйтеп күңелдә калды. Шигитреп әнием ул мәктәптә татар теле белгече буларак миңа да шулай ук дәресләр бирә иде һәм 10 ел дәврендә мәктәптә укып мин иң беренче һәм ахыргы икелемне үземнең әниемнән алдым. Сәйдә, синең дә укытучы булырга теләгең юк идеме соң? Былай, минем хәзер дә бар шундый хыялым укытучы булырга, ләкин укытучы вокалдан. Әйе, менә шундый кичкенә генә хыялым. Миңа калса, тиз арада эшеңә ашар. Гомумән, җырга син күпме вакытыңны багышлыйсың көненә? Көненә былай күбрәк вакыт багышларга кирәк, әмма дә ләкин бөтенесенә вакыт җитеп бетми. Мин 2 җирдә укыгач, бик кызганычка каршы җитеп бетми вокалга булган вакытым. Ләкин алай да багышларга тырышам, чөнки бу бит безнең урысча әйтмешле мышца кебек. Шуңа күрә мышцаларны кирәк шөгыльләнергә, әлбәттә шөгыльләнмәсәң, барыбер менә югала, бөтен белгән әйберләрең югалып куя. Син һөнәр буларак та җырчы юлын сайлагансың, өйдә кемнәр җырлыйсыз тагын? Өйдә минем әтием дә яхшы җырлый инде, әниемнең дә, әнием дә җырлый. Былай әниемнең әнисе, ягъни минем дә әнием бик матур җырлый. Мин анардан мөнәҗәтләр, бәйтләр, татар халык җырларын ишетеп үстем. Мин дөресрәк итеп әйтим әле. Шулай ук яшь вакытны Котлыбыкаш мәдәният йортында безнең үзебезнең төркемебез бар иде. Ул балаларныкы йолдызчык, зурларныкы йолдыз иде. Һәм менә үз вакытында әле Салават Фасхетдиновның төркемендә йөргән Илдус абый Низамов, ул безнең җитәкчебез иде. Ул хәзер Чаллыда тора. Һәм хәзерге вакытта инде ул җыр дигән әйбер минем тарафымнан бу бетте дип әйтик, чөнки барбер Сәйдә белән чагыштырганда безнең инде теге фальш дигән әйберне без сизәбез. Шуңа күрә мин дә күбрәк Коръән укыйм, Коръән музыкасы белән, моңы белән яшим. Шулай да сәләт буыннан буынга күчеп бара. Сәйдәгә репертуар сайларга сез булышасызмы яки Сәйдә үзе генә шөгыльләнәмәлек юнәлештә? Иң беренче җырларны дагы без бит инде башладык мөнәҗәтләрдән, аннан соң инде теге
басқыш қына қарап қарарға болам екен, жоқ мекен деген шекілі татар халық жырларына кіріп кеттік. Андарсын әзгіне бұсыдағын аяқ бастық эстрадыға. Ләкин біздің міне түп юнәлішібіз, һәм ол күллиетте дәгін шушы юнәліш бойынша оқи, ол халық жырлары. Сәйдә, менә үткәннәр сагындыра концертында катнашуым, мен синең өчен тамашачы янына чыгу, сәхнәгә чыгу нәрсә ул? Нинди хисләр кичерәсең син? Менә чыгып бастың сәхнәгә. Һаман да дулкынлануымы? Әлбәттә, дулкынлану хисе бар. Менә беренче нотага кадәр шул дулкынлану хисе, ул ниндидер миңа дәрт көч биреп тора. Әлбәттә, сәхнәгә басканда тамашачыга менә булган җырымның мәгънәсен җиткерәсе килә. Ягъни аларның йөрәк түрләренә җитеп бетәсе килә. Насыйп булсын. Сезгә кунакка килгән өчен рәхмәт җиткерәбез. Иҗади уңышлар, тормышта уңышлар теләп калабыз. Тик шулай да саубуллашуларына бер сорау бирәс килә, һөнәрләр турында без сөйләшкәнбез икән инде. Сәйдә, әгәр дә син җырчы булмасаң, менә җырчы һөнәре гомумән юк диеме? Нинди һөнәр сайлар идең? Хөрмәтле тамашачылар, әлеге сорауга җавапны сез әлбәттә инде безнең социаль челтәрләрдә таба алачаксыз. Тапшыруыбыз ахырына якынлашты, тик без озакка саубуллашмыйбыз. Иртәгә кадәр хөрмәтле тамашачыларыбыз.